Бүген без Пермь крайының Әрәмә авылы белән танышырбыз. Бу кечкенә авылда 70ләп кеше көн күрә. Ул электә зур булмый, ләкин тарихы шактый бай. Октябрь инкыйлабына кадәр биредә мәчет мәдрәсә эшли. Авыл шул кадәр дини була ки, 30 йорттан торган авылда 8 кеше репрессияләнә. Авылның фаҗигале тарихы һәм бүгенге яшәеше Айзат Шәймәрданов видео язмасында. Әрәмә авылы, кечкенә авыл. Монда бүген 70ләп кеше яши. Ул Пермь краеның Арда бүлгесендәге иң зур татар авылы саналган Иске авыл янәшәсендә урнашкан. Монда бүген мәчет тә, мәктәп тә юк. Балалар Иске авылга барып укый. Авыл зур түгел, Авыл зур түгел, ләкин гөрләп яши. ләкин гөрләп яшибез әйе. Шулпан Насретдинова күрше Куңгур районында татар теле укытучысы. Бу авылга 40 ел элек килен булып төшә. Хәзерге көндә инде безнең күбесенчә лаеклы ялда булучы әбиләр һәм бабайлар яшиләр. Һәм җәйгедә гөрлибез, чөнки җәйгедә безгә оныклар килә. Ял итәргә оныклар килә. Кемдер әле эшли, кемдер лаеклы ялда. Менә шулай итеп яшибез. Әрәмә авылы электә зур булмаган, ләкин табигате һәм тарихы шактый бай. Менә бу елга заманында бер авылны икегә аерып тора. Төр елгасы бик кытырык елга. Аның язгы җәйге яңгырларда бик ташы ярларны җимерә. Менә шундай булуы авылны икегә аерып җибәрә һәм ике мөстәкыйль авыл барлыкка килә. Шуның исеме авылныкы Камышлы авылы була. Русия Баташи, аңа негез салучы Баташи Чикбаев. Менә 20нче гасырның башларында елга ул ага иде тегеннән үрлеп инде авылны. Ул авылны икегә бүлә. Көн чыгыш ягы, көн батыш ягы. Төл елгасы бүген дә шаулап ага. Авылга мөстәкыйль исем әле 1927 елда гына бирелә. Маринкина дип атыйлар. Халык аны Әрәмә дип атап йөртә. Әрәмә авылы халкы үз моңында һәр вакыт авыл табигатен данлый. Аңа ихлас мәхәббәтен күрсәтә. Октябрь революциясына кадәр авыл зур булмый, ләкин дини бер үзәк булып тора. Мәчете, мәдрәсәсе була. Мәчетнеке, столбаныкы тиягында була инде ул зур зданиядә булган мәчет, укымышлы муллалар, Казанда белем алган муллалар эшлиләр инде. Алар монда укыту эше алып баралар инде, кичкенә балаларны укыта торган мәктәп дип атала инде. Мәктәбе 20нче гасыр башларында монда мәдрәсә оештырыла. Мәдрәсәдә укырга төрле авыллардан, тирә-яктагы авыллардан монда шәкертләр киләләр, укыйлар, белем алалар. Ләкин мондый дини тормыш озакка бармый. Узган гасырның 30нчы еллары колхозлар оеша һәм репрессиялар башлана. Совет дәүләтенең каты күсәге бу авылга да төшә. Менә шушы кечкенә генә авылда 1937 елны 5 кеше репрессиягә эләгән. 2 кешесе атыла, высшая мера наказания, Вайсеплар була инде. 3 кешесенә 10 ел бирә. Шуларның берсегесе Казиханов Гали Әкбәр, бу минем Каркартаты. Ул үтә инде Карпаголь лак демәк Архангельск өлкәсендә яше 60лап була инде. Урман лесоповалда эшләй һәм шунда ул һәлак була инде. 1948 елны тагын 3 кеше кулга алына. Аларны гаеплиләр ишанизм инде, шундай хәрәкәт була. Аларга 10 ел бирелә инде, наказание итеп әйтәбез, берсегенә кайтып, монда авылда үлә инде. Шушы 30 йорттан торган авылда 8 кеше репрессиягә эләгән. Шундайны. Авыл халкын шактый куркытып торган хакимият Әрәмәне шактый тугры иттерергә тырышкан күрәсең. Бөек Ватан сугышына китүчеләрнең күбесе үлеп кала. 11 кеше кайта, 16сы кырда ятып кала. Бүген авылда күпчелек өлкәннәр яши. Эшле халык читкә чыгып йөри. Күбесенең бакчалары бар. Мал туарлар көннән-көн азая бара. Менә хәзер инде берничә гаиләдә генә безнең мал туарлар калды. Сыер карыйлар, тавык, каз карыйлар, сарык карыйлар.
Яшьрәкләр инде менә әле лаеклы ялда булмаганнар, кемдер нефтяникларда нефтчилар булып эшлиләр, кемдер инде, кемдер менә күрше авылда безнең фермерлык хуҗалыгы бар, менә шунда эшлиләр. Айза Шаймарданов, Татарлар, Пермь крае.